Безнен елгалар сусыз, безнен шәләрде көм күренми. Син сезірті түн кебек, түн минем өчен. Сыек көзгеге карап буа, сәғатләр ярты ғасыр тора. Тишекләргә кадәр убелган флагы. Мин ярты патшалык ат өчен бирермен. Уйнагыз, күңелсез йөрер минем. Уйнагыз, уйнагыз. Армия командирлары еллар, без сугышта күннән күн югалтайды. Кайчан без уткабыздык, безнең утны яңгыр белән сүндерделәр. Без ватылган чокырлар янында утырабыз, ямчиләр розасында күрәзәлек итәбез. Торырга вакыт җиткәч, без утырабыз, көтәбез. Уйнагыз.